Минем исемем Кәрим. Мин Казан шәһәрендә 14-нче гимназиядә 5-нче сыйныфта укыйм. Татарча көйләрне безне Гүзәлия Камиловна яратырга өйрәтә. Әти-әни миңа гитара алып бирделәр һәм мин гитарада татарча көйләрне дә уйнарга өйрәнәм. 4 ел инде мин 32-нче номерлы музыка мәктәбенә йөрим. Өйдә эш беткәч мин гитарада уйныйм. Минем музыка укытучым Халия Фазылдинова. Хәзер мин сезгә Айбулым киен 2 вариантта уйнап күрсәтәм.